Ибрай! Анаң өстеге! Казан. Казаннарда юк инде, юк инде, монда да шул трактор йөри икән бит әле. Казаны түгел, и космоста самолетлар саеп торам. Монда да шул минеке Ибрай утырган ама үз ертык штаны белән, шырмышы белән. Шәмс. Шул шундый хәлләр. Ну, дөрес, баганалары матур менә, трубалары дәстән ясалгандыр. Куелың өстеге! Кемне өстеге? Шул менә. Казан урамы, менә кирәген тоткан эшли. Абый, хәлләр! Сәлам! Хәлләр, как дела? Шул, шундый хәлләр. Эшләсеннәр аның семи, без выходной эшлим, мине бер дә җәлләү юк. Ута, миңа ник җәлләргә тиеш кирәк тотканны. Кирәк түгел минем кулдан монтировка үткәне дә юк. Бүген анагысы. Ай! Урыс анагысы кем тор белән? Яптырды вагрущиге егыла белә.